Театр сөюче сүмберләр әлеге фестиваль ел сайын көтеп ала. Беренчедән сәхнәдә таныш йөзләр, таныш тавышлар, икенчедән кыш айларында бакча хуҗалык эшләре дә юк. Менә килде күпме дуслар килгән, күпме дуслар менә күрсәк алар белән от души мы. Берсәк дөньяга чыгабыз, дөнья күрәбез. Фестиваль кысаларында сүмберләрдә кунакта аларның күптәнге дуслары Кәрим Тинчур исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында булды. Алар спектакль күрсәтү белән бергә театр сөючеләр, үзешчәннәр белән дә очрашты. Чөнки алар үзләре дә зур сәхнәгә юлны үзешчән театрда башлап киткән. Барлык сәнгатьнең башы үзешчән сәнгать. Бары тик халыктан чыккан кешеләр генә халык белән аралашып йөргән. Һәм минем күчмә театр булып эшләвемдә, күчмә театрда эшләвемдә халык белән аралашып, шуңа күрә уйнау рәвешендә, уйнау манерасында безнең шул халыкчан, халыктан чыккан. Хәлим абый Җәләлев дигән атаклы артистыбыз түгәрәк алып барадыр. Драм түгәрәк. Менә шул бер төркем кызлар җыелышып, менә без шул түгәрәккә барып язылдык. Хәлим абый безне бик шатланып кабул итте. Бик матур спектакльләр куйды ул безнең белән. Тугыз ел дәвамында сәхнәдә нинди генә коллектив чыгыш ясаса да, алар һәр вакыт залда утыручы тамашачының спектакльләренә диккать белән карауына, әсәрнең эченә кереп тыңлавына игътибар итә. Алар без әйткән һәр сүзне сеңдереп баралар. Һәр бер репликаны менә тыңлап торалар, бөтен күңелләре, җаннары белән кабул итәләр һәм әле комментарийларда өстиләр. Җырлый башлагач шундук телефоннарын чыгарып төшерә башладылар. Алар бөтен җаннары, тәннәре белән кабул иттеләр безне. Татарстанның Буа районы мәдәният йорты каршында эшләүче Яктылык татар халык театры һәр елны тамашачыны чын мәгънәсендә уйланырга, тагын бер кат гаилә кыйммәтләре турында фикер йөртергә чакыра. Минем өчен иң мөһиме халыкка минем спектакльгә киткәчтән соң ишектән бер төрле кереп, икенче төрле чыгып китер өчен. Буалларның Айгөл Мөхәммәтгалиева әсәре буенча куелган Күз нурларым спектаклен тамашачы да җылы кабул итте. Алар анда барган вакыйгаларда үзләрендә күрде бугай. Спектакльнең истәлеге һәрбер семьяда хәзерге заманда бар кебек. Эшкә алданып, акчага алданып, балаларны карамый торган семьялар бар күпме. Хатын ирем бик хөрмәт итми, ире икенче якка чыгып китә, әзрәк кенә кулында акча булса, бу бик воспитательный, тәрбияли торган бу спектакль. Бик җитди, бик гыйбрәтле спектакльне ясап килгәннәр коллектив, үзләренә уңышлар телим. Яңавыллык районы Урта Исәнтимер авылындагы бердәмлек театр коллективы өлкәдәге иң өлкән театрларның берсе. Апрель аенда аңа 40 ел тула. Бүген алар Рәдиф Сәгъдинең "Хәтерлисеңме Хәтирә" спектакльне алып килгән. Кирәкми мин акчаларымны ал, нәрсә саласың монда? Отставить, рядовой. Минем яраткан yerим бар булды. Шуны җырлап бирсәгез иде миңа. Ярар, шул акчаны сиңа булса инде. Комедия куя дигәндә драмалар, вот мелодрама беренче тапкыр. Шуңа күрә бик каты дулкынланабыз. Гомумән, бу елгы фестивальдә гаилә, әхлак һәм тәрбия темасына багышланган берничә әсәр күрсәтелде. Иске Кулатка районы халык театры Илгиз Зәйниевның "Люстр" комедиясен тәкъдим итте. Yaratасın bilen, kızım kayda benim. Min koyup ödegildi misin o? Kayısı kayıp. Spektaklьләргә теләүчеләр күп. Ну, без инде үзебез сайлап алабыз, рольләргә килсеннәр дип, характерларны килсеннәр дип. Әле типаж та кирәгенчә әйтәләр шулай. Шуның өчен тырышабыз спектакльләргә җыярга уйнаучыларны. Гадәттәгечә фестивальнең ябылу тантанасы халыкара театр көнендә узды. Анда бу фестивальдә катнашкан һәр коллективка да Ульяновск мәдәният министрлыгының үз номинацияләрендә җиңүче дипломнары, кубоклары һәм Төбәк татар автономиясенең бүләкләре тапшырылды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Татарлар.